Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Хәерле кич, җыр-моңнарыбызны сөюче кадерле дуслар. Тиздән 1 октябрь көнне виртуоз музыкант, Татарстанның атказанган артисты Фәйзи Биккининның тууына 125 ел тула. Булачак музыкант 1898 елда Казанда дөньяга килә. 1915 елдан эстрадада, шул исәптән Татар сәйяр драма труппасының инструменталь ансамблендә, скрипкачы һәм концерт гармоннарында уйнаучы буларак чыгышлар ясый башлый. 1918 елда Салих Сәйдәшев белән бергә Буа шәһәрендә театр музыка студиясын оештыруда катнаша. 1930-1937 елларда Татар радиосында, аннары 1963 елга кадәр Татар филармониясендә эшли. Фәйзи Биккинин төрле конструкцияле гармоннарда виртуоз уйнау сәләтенә ия була. Репертуарына татар халкының борынгы әллүки, зиләйлүк, кара урман, уел, тәфтиләү көйләре, татар композиторлар әсәрләре, төрле халыкларның көйләре һәм биюләре керә. Уфа, Ташкент, Алма-Ата һәм башка күп кенә шәһәрләрдә гастрольләрдә була. Бөек Ватан сугышы елларында концерт бригадалары составында Балтыйк буенда, Польша, Германиядә чыгышлар ясый. Традицион татар музыка уен коралларында уйнау осталыгын камилләштерүгә зур өлеш кертә. 1968 елда Казанда вафат була. 1991 елдан ел сайын Фәйзи Биккинин исемендәге Уйнагыз гармоннар, гармончылар фестивале уздырыла. Ә хәзер инде әйдәгез, Көрәш ялкынында туган музыкант дигән концерт очерк тыңлыйк. Ул 1964 елда әзерләнгән. Авторы Мәхсүм Латифуллин, тапшыруны Камал Саттарова алып барган. 1945 ел. Кенигсберг. Шәһәрдә каты урам сугышлары бара. Тирә-якта хәрабәләр, төтен, сүрем. Әнә кара свастикалы флаг йыртыга асылынып торган зур йорт янында мине шартлады. Һәм автоматларын алга сузып йөгергән берничә солдат йыгылды. Төтен таралырга өлгермәде, солдатларның берсе сикереп торды һәм иптәшенә иелде. Мирхәт дус, нәрсә? Яраландыңмы? Аягым, Саша. Аягың? Хәзер бәйлибез. Бераздан Саша Иванов иптәшен җилкәсенә таяндырып, медсанбатка таба алып китте. Кинәт кайдандыр бик ягымлы таныш моң ишетелә башлады. Урам уртасында янәшә куелган ике машина өстендә берәү гармон уйный иде. Ә аны бөтен яктан яралы сугышчылар әйләндереп алган. Танылган гармончы Фәйзи Биккинин иде. Әйе, авыр сугыш көннәрендә ул һәр вакыт алгы сызыкта булды. Ут эчендә кайнаган сугышчыларның рухын күтәрүче артистлар труппасы белән бергә
Эстония, Латвия, Литва, Польша, Германия җирләрендә дәртле көйләрен, маршларын яңгыратты. Еш кына шулай да була иде. Баш очыннан дошман пулялары сызгырып үтә, ә Фәйзи абый тынычлык һәм күңелле тормыш, шатлыклы яшәү хисләрен яңгырата. Әнә ул шырпы кадәре генә 3 телле кечкенә гармунда кешене ярату, тормышны сөю, алга, яңа бәхетле көннәргә ашкыну хисләрен ничек шаулата. Гаҗәп оста башкару. Скрипканың бер кылында концерт уйнаган мәшһүр Паганини шикелле, ул да 3 телле генә гармонда көчле моң яңгырата ала бит. Аның бармаклары мондый серле тавышларны ничек тудыра алалар соң? Ул мондый осталыкка ничек ирешкән? Фәйзи Биккинин сөйүкле композиторыбыз Салих Сәйдәшев белән чырдаш. Театр, музыка, җыр, бию сәнгатен күмеп тоткан һәм прогрессив музыкантларны һәлак иткән чыр була бу. Фәйзи 12 яшьләренә җитеп, байда малайлыкта эшләп, үз башына икмәк таба башлагач, тормышның өзлексез көрәштән гыйбарәт икәнен аңлый башлый. Милли изелүнең, сыйнфый эксплуатацияләүнең әчесен үз җилкәсендә татып үсә. Шуңа күрә ул 1905 елгы канлы бәрелешләрнең Хөсәен Ямашев, Гафур Кылахметов, Габдулла Тукай кебек прогрессив кешеләрнең самодержавиегә каршы көрәшүләре серенә ачык төшенә. Фәйзи Биккинин да музыкант буларак сәхнә, эстрада, театр аша әнә шул зур көрәштә актив катнаша. Минем әтием һәм туганнарым музыка сөюче һәвәскәр музыкантлар иде. Мин дә музыканы, халык моңнарын бик кичкенәдән яраттым. Гармон, скрипка кебек музыка коралларын яратсам да, алырга акчам булмады. Байда эшләп, үзем тиеннәр таба башлагач кына авыз гармон сатып алуга ирештем. Халык көйләрен мин иң беренче авыз гармонда уйнадым. Аннары скрипкада уйнарга өйрәндем. 1915 елда инде мин Тукай түгәрәге дип йөртелгән кыллар оркестрда скрипкачы булдым. Сәяр труппасында эшләдем. Сәяр труппасын җитәкләгән Абдулла Кариев, Салих Сәйдәшев, Фәйзи Биккинин, Мөхәммәд Яушев кебек талантлы яшь музыкантларны татар музыка сәнгатенең беренче карлыгачлары дип атый. Һәм Фәйзи Биккининның скрипкада халык көйләрен башкаруына зур бәя бирә.
Халык менә шушы тәфтиләү көенә үзенең уйларын, фикерләрен, кайгы хәсрәтен сала. Ә аны башкаручы Биккинин халыкның бу хисләрен күтәренке рухта, явыз кешеләргә нәфрәт белдерү төсендә яңгырата. Тамашачылар алдында күп санлы чыгышлар. Халык массасы белән даими һәм тыгыз бәйләнеш Фәйзи Биккинин өчен чын тормыш мәктәбе булды. Ул кечкенә өч төрле гармуннан башлап, баян шикелле катлаулы һәм зур күләмле 20-гә якын төрдәге гармуннарда өйрәнә һәм уйный башлый. Чынлап та, төрле көй, төрле моң, төрле музыка коралларында башкаруны таләп итә. Шунда гына музыкаль әсәрнең идея эчтәлеген тыңлаучыга тулы җиткереп, аңардагы матур хисләрне көчле итеп яңгыратып була. Фәйзи Биккининның күп төрле музыка коралларында уйнавын әнә шуның белән аңлатырга мөмкин.
Фәйзи Беккининның репертуары шактый бай. Аның репертуарында башкорт, рус, украин һәм көнбатыш Европа халыкларының әсәрләре дә зур урын алып тора. Фәйзи Беккининның халык арасында киң популярлык казануының сире беренчедән тыңлаучыларга музыка аша югары пафослы, тирән идеялы гуманистик эчтәлекне оста бирә белүдә булса, икенчедән югары музыкаль культурага ия булуда. Салих Сайдашев 30-нчы елларда ук инде Фәйзи Беккининның талантлы зур музыкант икәнен күргән һәм аның турында Син Фәйзи симфоник оркестрга халык музыка коралы булган гади гармонны кертергә тәкъдим итеп, безнең музыканың специфик үзенчәлеген ачып салуга ярдәм иттең дигән иде. Чыннан да, Салих Сайдашев Галиябану музыкаль драмасының увертюрасын язганда, оркестрда гади гармонга урын бирә. Мондый оркестр гаҗәп матур һәм оригиналь яңгырый. Татар совет музыкасын пропагандалауда Фәйзи Беккининны чын мәгънәсендә новатор музыкант дип әйтергә мөмкин. Мәсәлән, инглиз халык музыка коралы, 6 кырлы гармонь концертина, моңарчы цирк клоуннары, бимбомчылар өчен генә хезмәт итеп килә иде. Фәйзи Беккинин татар халык киләренең моңын, ахаңын, тавышлар нәфислеген тыңлаучыга тулысы белән җиткерү юлларын эзләгәндә әнә шул концертинга мөрәҗәгать итә. Шулай итеп беренче булып татар сәхнәсенә концертинаны кертүче Фәйзи Беккинин булды.
Мың 1949 елда Салих Сайдашев авторлык концерты белән Тугандаш республикаларда йөреп кайта. Сайдашев концертына катнашучы артистлар арасында Фәйзи Биккинин да була. Алматыда булып үткән шул концерт турында академик, композитор Ахмат Жубанов матбугатта чыгыш ясады. Анда без мондый юлларны да укыйбыз. Фәйзи Биккинин Сайдашев киләрен концертинада шул кадәр оста башкарды, хәтта аның гармон тавышын кеше тавышыннан айырып алып булмый иде. Сез күренекле гармунчы Фәйзи Биккинин иҗатына багышланган «Көрәш ялкынында туган музыкант» дигән концерт очерк тыңладыгыз. Ул 1964 елда Мәхсүм Латыйфуллин тарафыннан әзерләнгән, тапшыруны Камал Саттарова алып барган. Газиз тавышлар сәхифәсе шушының белән тәмам. Сау булыгыз. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.